Казанда безнең милләтпәр шәхесебез, безнең Мәскәүдә яшәүче татар халкын җырның дөньясына якын итүче мөхтәрәм халыкларыбызның берсе Майда ханым Кайбиевага мин зур халыкка иң алгы Илһам Шакиров безнең фестивальләрдә бик күп катнашты. Һәм сездә бу бөек җырчылар, бүген бөек гражданин, бөек философ иде. Ул һәр вакытта сәхнәдә үзенең сәяси, фәлсәфи фикерен әйтә иде. Һәм ул һәр концертларында сөйләйде. Бу Рәшит Вахапов фестивалендә. Менә без Рәшит Вахапов кебек шәхесләребезне кадерләп, хөрмәтләп искә алсак, димәк, татарның үзендә милли горурлык хисе була. Ә милли горурлык хисе булган халык, ул беркайчан да үлми, югалмый дип әйтә Илһам Шакиров. Инде бу сүзләрне бераз үзгәртеп, улландырып әйтергә мөмкин. Рәшит Вахаповлар, Илһам Шакировлар кебек бөек затларыбызны без кадерләп, хөрмәтләп искә алабыз икән. Димәк, безнең халкыбызның да киләчәге бар дигән сүз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Гомумән мондый концертлар алар бик кирәк, чөнки татар җанын күбрәк шул савытны тутырыр өчен, шундагы да байтыр өчен, үткән белән, киләчәк белән бер бауны измәс өчен бу безнең хәзерге татар кешесенә, безнең җаннарга бик кирәк әйбер. Илһам әфәнде белән мин таныш күптән. Чөнки мин Казанга авиационный завод эшләгәнгә барганда аның белән танышкан идек, Хәйдәр Бигичев аша. Минем килүем белән инде Хәйдәр Бигичев чакыра иде Илһамны, өчәү сөйләшеп тора идек, аның белән бик зур. Менә бер фикер әйткән иде Илһам миңа, безнең милләт менә шундый концертлар оештыру белән инде менә бөтен Россия тарафыннан, илебез тарафыннан концертлар куеп йөриләр иде. Менә аның бер фикере бар, менә башка милләттән андый ниләр юк иде, шундый концертлар куеп йөрү. Илебез тарафыннан башка шәһәрләрдә, башка илләргә йөреп, менә безнең милләт генә шул концертлар белән аерылып тора иде. Менә шул миңа ул фикеремдә калды.
келген болса да, мына Мәскеудің ортасында мотор кремлерінде шынды концертлар отыру ең зор бақыттардың бірісін аяды. Мына біздің бүгінгісі тұрғызалардың бірісінде яратқан Жосидос Ильхам абай ұйыштырды, Ильхам абайсын да шақырды. Нәйше еллар өзіке уже бір ел аңыз алсақ та, аның мұны, аның бұл сәрі, аның бұл ең керемді іштәрді жылары біздің бұл залаға шақырды. Һәм мен бик зор рәхмәт әскә безнең Вагап фондына, чөнки Әлфия абзарлары, Илһам абзар һәм Вагапларның бик күп эшләр безнең яшьләребез дә аларны еллар булса да унытмыйлар, чөнки аларга искә төшереп, аларның моңнарын тапшырып торалар. Менә бүген залда утырган хәрбиләр, безнең Татарстаннан Мәскәүдә служба килгәнлектә. Менә берсен әйтәм, менә бер 20 көн инде вәкиллеккә шалтыраттылар, ярым бездә концертлар йөрде. Районда бик зур рәхмәт сезгә, командирларыбыз чөнки сез Татарстан белән арада эзлисез. Чөнки сезнең күңелегездә моң бар иде. Менә шул яшьләрдә моң сакланып калса, безнең халкыбыз да, динебез дә, һәм йолаларыбыз да һәрвакыт сакланып калыр. Шуңа бүгенге килгән кунакларга, менә бу зур залларда, менә шулай академик Нигъматуллин турса, генерал-полковник Галимов турса, Россиянең бүген Сәбитов турса, безнең посол Латыпов турса, bu mo'nda bo'lar, davlatimiz bo'lar, xalqimiz da kishi bo'lib, bik zo'r rahmat sizga barchangizga. Бүген без Мәскәүнең иң зур колонналы залында Илһам Шакировка башланган концерт тыңладык. Аның җырларын искә алдык. Аны һәр вакытта без истә тотарбыз. Ул татарның бик җырчысы, ул татарның мәдәниятенең иң зур кешесе. Безне өлкәннәрне монда чакырган өчен штаб татарларын, татар штабына тоже бик зур рәхмәт. Oh
первую очередь, конечно, хочется сказать, что вообще очень приятно, что проводятся такие вечера памяти Ильхама Шакирова. Я вот совсем недавно проводил интервью с Ришатом Тухватуллиным, он как раз на него равняется, он его большой кумир, и это самое главное. Но я, конечно, смотрю сейчас на присутствующих в зале, и мне бы очень хотелось видеть молодежь, потому что нужно молодежь, конечно, приобщать к такому высокому, я не знаю, достаточно в том плане высокий вкус и так далее. Ну и, конечно же, молодые артисты тоже нужны. И я очень жду, когда на сцену выйдет Марат Яруллин. Башка җирләрдән гына халык пассиврак. Монда башка халык килә, монда башка эчтәлекле, башка сәяси күренешле, башка холыклы халык. Бүченнән дә башкача үтә торган кичә, башкача үтә торган мәдәни кичә һәм мондый шундай оештырылган, әйбәт оештырылган, бик югары дәрәҗәдә оештырылган кичәләр булса, бу безгә Мәскәү татарларына тагы да тирәнрәк баетыр идедер. Мин Хафиз Алиутдинов, Цүмбәли авылынан, Горки илкәсеннән. Элекке елларда Илхам Шакиров машина башларына утырып бириләр иде, һәрбер авылларга концертлар куеп бириләр иде. Мин аның концертларын саат 6 яшьләреннән берле тыңлый идем. Әле миңа 66 инде. Значит, мин аның мирасларын, концертларын 60 ел тыңлап киләм, җырлап киләм, моңланып, суланып киләм. И дәртләнеп, и гырурланып киләм. Концерт бик матур, бик мәшһүр. Вот әҗерчеләребез инде һәрберсе профессиональ, зур дәртле, зур дәрәҗәле җырчылар, рәхмәт оештыручыларга. Вот ешрак шундый концертлар булса, тагын да яхшырак булыр иде, тем более мондый мәшһүр залларда. Bizge konsertlar şey, rahmet. Indi mene iştirakçılarga, Raül Efendi, indi Ahmet Şengazur rahmet iştirakçılarga, indi Fattahevka rahmet, Rifat Efendi'ge,
Шундый консервалий шарап булса, әлбәттә без үзебезнең милләтебезне, динебезне, моңыбызны саклап калырга ниятебез бар иншалла. Алла бирсен инде, булырга насип булсын. Булырдыр ул. Менә барыбер менә мин ничектер барыбер пассив карамыйм. Безнең киләчәкне шундый бик күңелсез дип күрмим. Ни өчен аның татар җанлысы барып булыр ул. Кем моңга, кем телгә, кем тарихка, дингә татучы кешеләр гомумән бер кая юкка чыкмасалар. Һәм булыр 20 елдан да, 30 елдан да, 50 елдан да туган туфракка, туган моңга баскан җир, җыр да, барсы да ул суынмый.